Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе чираттагы чыгарылышын карарга чакырам. Атна информацион программасын башлыйбыз. Иң элек төп темалар турында кыскача. Һәр атнаның җомга кичендә Саба дулкыннары телевидениесе үзенең тамашачыларын әнә шулай каршы ала, сәламли. Һәм бу 16 ел инде дәвам итә. 16 ел эчендә район кичергән яңалыклар баштарак вакыт-вакыйга, ә инде соңгы 8-9 елда атна информацион программасында районыбыз халкына җиткерелеп килә. Беренче карашка эш бик җиңел тоелса да, авырлыгы да җитәрлек. Вакыйга булган урынга вакытында барып җитәргә һәм бөтенесен тамашачыга күрсәтерлек итеп төшереп өлгертергә кирәк. Чөнки оператор һәр нәрсәне төрле ракурстан ала. Моның өчен 1 сәгать һәм аннан да күбрәк вакыт китәргә мөмкин. Берничә минутлык бер генә хәбәр әзерләү өчен дә көне буе йөрергә туры килә. Аннары инде журналист сөйләр өчен текст туплый, шуның нигезендә монтаж белән шөгыльләнүче егетләр сюжетны эфирга бирерлек дәрәҗәсенә китереп монтажлый. Бүгенге көндә телевидение бүлегендә бер журналист, икенчесе хәзерге вакытта декрет ялында. Бер видеооператор, бер монтажлаучы һәм инженер эшли. Одна информацион программасы, җырлы бүләк музыкаль тәбрикләүләр тапшыруы, җыр керсен күңелгә, музыкаль сәхифә кебек күңел ачу программалары, нәсихәт дигән дини тапшыру, көн кадагында һәм башка төрле темаларга кагылышлы тапшырулар эфирга чыгып бара. Әлбәттә, аларның барысын да әзерләп тамашачыга җиткерү өчен бик күп хезмәт һәм вакыт кирәк. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылары. Саба дулкыннары радиосы үзенең көндезге тапшырулар программасын башлап җибәрә. Барчагызга да хәерле уңышлы көннәр теләп калабыз. 105,16 МГц ешлыгында сөйләүче Саба дулкыннары радиосы көн дәвамында халыкка армый-талмый хезмәт күрсәтә. Диджей кызлар көн саен 10 сәгать туры эфирда районыбыз халкына төрле өлкәгә кагылышлы көндәлек хәбәрләрне, файдалы мәгълүматларны җиткереп рухи байлык тарата. Иң матур җырларны гына яңгыратып, күңелләрне күтәрә. Тапшырулар исә радиода һәр катлам халык өчен, ягъни балалардан алып өлкән яшьтәге тыңлаучыларны искә алып әзерләнә. Тапшыруларда төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, сәнгать әһелләре, төрле өлкә хезмәт кешесе катнаша. Туры эфирда даими рәвештә халык белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов үзе дә аралаша. Атнаның бер көнендә дә ял итмичә 3 дистәдән артык тапшыруны яңгыратучы радио менә шушы 3 журналист кыз җилкәсендә. Алар телевидение тапшырулары әзерләгәндә дә үзләренең ярдәм кулларын бик теләп сузалар. Менә шулай журналист Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Мөбарәкованың нык куллары җитәкчелегендә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе бердәм булып халыкка 16 ел инде хезмәт күрсәтә. Иң мөһиме, без күңел җылысы һәм тынычлык бирүче тапшыруларыбыз белән тамашачыларыбыз һәм тыңлаучыларыбыз күңеленә үтеп керергә тырышабыз. Яшәү яме безнең белән.